Барлык дин кардәшләребез өчен изге Рамазан айы дәвам итә. Бу рухи яктан чистарыну, игелекле гамәлләр кылу, дус туганнар белән җыелышып, күрешү, очрашулар вакытын. Шул нисбәттән Вахапов фонды бүген Туган авылым комплексында ифтар ашы уздырды. Бу ифтар башкаларыннан аерыла. Октябрь айында башкалада узачак Казанда Шәрык базары халыкара мәдәни фестиваленә багышлыйлар. Нигездә шәрык халыкларын берләштерә торган фестиваль. Аның әлбәттә төп катнашучылары ислам дине вәкилләре. Һәм менә шулай туры килде инде без бу эшне башлыйбыз нәкъ менә Рамазан айында. Бу инде үзенә күрә бер фазыр, бер билгедер бит. Рамазан шәриф айы ифтар мәҗлесләрендә, авыз ачу мәҗлесләрендә дин кардәшләребезне берләштерә, аралаштыра һәм араларыбызны татулаштыра. Быел фестиваль 39 милләт вәкилен берләштерер дип көтелә. Максатлары төрки халыклар арасында мәдәни багланышларны ныгыту. Бер-берең белән очрашу, ниндидер уртак проблемаларны сөйләшү һәм якынлашу ул саваплы эш. Ә милләт аралашуга китергән чаралар безнең өчен аеруча кадерле. Проектка быел 25 илдән кушылганнар. Әфганстан, Гыйрак, Мисыр, Казакстан, Азәрбайҗан, Таҗикстан, Үзбәкстаннан катнашучылар көтелә. Россиянең 16 төбәгеннән җыелачаклар. Төрле милләтләрдән булсалар да дин кардәшләребез. Аллаһ ягыннан җибәргән шундый зур бәйрәм икенче караганда сынау. Без рәхәтләнеп ураза тотабыз. Изге эшләр эшлибез. Туганнарыбыз, якыннарыбыз белән очрашып, кемнәрнең бүгенге көндә мөмкинлекләре юк икән, аларга ярдәм кулы сузабыз. Быел ураза гаете 21 апрельдә узачак. Мөселманнар өчен бу гөнаһлардан арыну, гыйбадәт кылып, игелекләр эшләп яши торган ай. Инзилә Хусаинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы.